Assalamu alaikum кардәшләр. Китабыбызды дәвам итәбез. Шайтан турында һөйләшә башлайбыз. Үткән дәрестә моны тулы бит, 30-нчы бит артабан шайтан турында укыйбыз. Ва мин мазахири хаттарихи аннаху яджлису лил инсан фи кулли тарик. Шайтанның хәтәр эшләренең береһе, куркыныс эшләренең береһе, ул кешенең юлында, һәр юлында утыра. Фи кулли тарик. Сава кана һада тарику та'аттан лиллах ва курба. Был эш Алла Таалага кылына торган ниндидер итагать эше буламы? Алла Таалага якынлашу эшеме? Әм кана тарику фи маъсия. Яти был юл ниндидер гунах юлы бу халаты. Кама ахбарана Аллаһу ани шайтан аннаху қал. Алла Таала үзе шайтан турында Коранда хәбәр иткән бит инде. Мына шайтанның һүзләре китерелә бит Алла Таалага әйткән һүзләре. Ла aqudanna lahum siratakal mustaqim. Мин утырырмын һинең тура юлыңда уларга каршы. Лахум дигән һүз бунда уларга каршы, ягъни уларды тотыр өчен. Һинең тура юлыңда утырырмын. شيطان ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم. Шунан килермен уларга алдарынан, арттарынан, уң яктан, һул яктан, ولا تجد أكثرهم شاكرين. Һәм һин уларның күбен шөкер кылучылардан тапмассың ди. Бу Аллаһ Таала әйткән бит. Шайтан ошо куркынч сүзләрдә. Фәамма тарику таати вал курбати фаиннаху юсаббитуһу анха. Ниндидер итагать кылу, Алла Таалага якынлашу юлына килгәндә, бында инде шайтан нимә эшләй? Кешене хулпәнәйтә. Бәлки кеше әүзем генә нимәлер башлап ибәргәндер бит. Шулай ошо эште эшләйм дип, ләкин күпмелер вакыт үткәс киләләр, шайтан басала, күңелен төшерә, кайфын төшерә, һәм кеше хулпәнәя. Ва яхулу байнаху ва байнаха. Һәм ошо кеше менән уның эше, ошо юлы арасында ниндидер кәртә куя бит. Артабан ва амма тарикул маъсияти фаяхуссу ала фи'лиха. Ниндидер мәгъсият, гунах кылу юлына килгәндә, шайтан кешене быга өндәй ди. Яхуссу өндәй. Ва ядфa'у илейхи. Иттәрә ошо юлга. Ибет. Фахуа мин ахтари ма якуну ала иман. Һәм бул иман өчен иң хәтәр, иң куркыныс булган эшләрнең береһе. Кала Ибн Кайим ва хуа ядрибу мәсәлән аҗибан ли хали шайтан ма'ал инсан. Ибн Кайим аль-Җаузия дигән галимды беләгез бит инде. Ул әйткән мисал китереп, бик кызык мисал китергән шайтанның кеше менән булган хәленә. إذا أردت لذلك مثلا مطابقا فمثله مثل كلب جائع. Әгәр һин берәй тура килгән мисал ишетергә теләһәң, уның мисалы, шайтанның мисалы берәй нык ас эттең мисалы кебек ди. Ва байнака ва байнаху лахмун ау хубз. Һәм һинең менән ошо эт арасында ниндидер ит я икмәк ята ди. Ва хуа ятааммалука ва ярака ла туқавимуху. Ул ягъни шайтан һиңа карай һәм күрә бит инде. Һин уның менән көрәшмәйң, хугышмайң бит. Ва хуа aqrabu mink. Һәм бу шайтан эт был осракта. Ошо ризыкка, иткә я икмәккә һиннән якынрак. Фәанта тазҗуруху ва тасиху алейх. Һин уны тотып калырга тырышаң, кыскыраң уга бит. Ва хуа яба илля ат-тахаввум алейк. Ул тик һиңа моны ябырылырга гына теләй дигән мәгънәлә. Бunda тахаввум дигән һүз дөресен әйткәндә мин һүзлектә үзем тапмадым. Ниндидер тура килгән мәгънәле һүзләр юк. Кызганычка каршы, ләкин бunda сияк, контекст менән шуны аңларга була инде. Һиңа ябырылырга теләй вал гара ала ма байна ядайк. Һинең алдыңда яткан нәмәгә
һөҗүм итеп алып касырга инде теләй. Мына шулай. Шайтанды гомумән эт менән еш кына сагыштыралар ул. Ва мурадуху радиллаһу анху бихазал масал тавдиху мада хаттариш шайтан. Ошо мисал менән Имам Ибн Кайм әл-Җаузия шайтандың куркынысын, оның хәтәрен аңлатырга теләгән. Алал инсан кеше өчен. Иза лам ястаиз биллаһи мин шаррихи. Әгәр кеше Аллаһ Тәгаләгә һыйынмаһа, үзенең түгел, шайтанның зыяныннан, зарарыннан. Артабан кешенең иман кәметүсе тышкы сәбәпләрнең тагы береһе ул ад-дөнья ва фитнатуха тиелгән монда. Эре хәрефләр менән язылган бит, дөнья һәм уның фитнатуха түгел, фитануха, фитнәләре. Ад-дөнья ва фитануха. Дөнья һәм уның фитнәләре. Хазал амилу хатирун джиддан фи at-ta'thir ala al-iman bin-naqs. Был тәэсир итүсе нәмә, амил дигән һүзне фактор дип тә тәрҗемә итеп була бит. Был да куркыныс кешенең иманына кире йогынты яһау яһәтеннән. Ла сияма иза сарати дөнья акбара хаммил инсан. Бигрәк тә әгәр кешегә ошо дөнья иң беренче кайгыга әйләнһә. Башын, күңелен, эшләрен каплаган иң зур уй, кайгы һәм гарәпсә бит. Булып китһә дөнья, менә шул әлбиттә иманны кәметә. Ва мәбләга илмихи, мәбләгул илм, кешенең теге белеменең сиге дип тәрҗемә итсәк була бит. Бу һүзләр гарәп телендә еш кулланыла. Ягъни башкортча әйткәндә шуннан башка бер нәмәне дә белмәй. Терәлгән, уның бөтен белеме шул нәмәгә барып терәлгән. Мәбләгул илм, белеменең бөткән сиге менә ошо. Ягъни дөнья, башка бер нәмә дә белмәй. Бу ысынлап та безнең заманда, субханаллах, кешеләр укып сыга, минең диплом бар диләр бит инде, 2-3 югары уку йортын бетердем. Ләкин менә ысынлап та мәбләгул илм, уларның гыйлеменең сиктәре шул. Менә ошо 3 диплом, ниндидер дөнья фәннәре, күп нәмәне беләләр, ләкин моннан тыш бер нәмә дә белмәйләр. Аллаһ Тәгалә турасында белемнәре 0, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям турасында 0, исламды ниндидер теге әкият маграк кайдалыр бәләкәй сакта теге алган белемнәре менән генә аңлайҙар да башка ошо үзләренең сигенән әҙерәк күтәрелеп карарга теләмәйҙәр, кызганычҡа күп кешеләр. Фәала قدر حرصه عليها ورغبته وافتنانه فيها يكون تثاقله عن الطاعة والعبادة. Һәм ошо дөньяга, дөнья артынан йүгереүе, уның теләге, ошо дөнья, рагба, вафтинануху, ошо дөньяның фитнәһенә бирелеүе миқдарында тиебет. Якуну тәсәккулуху ани таати вал ибада. Уның гыйбадәттә һәм итагать эшләрендә лә ялкаулыгы була. Ни тиклем ошо дөньяга бирелгән икән, шул ук миқдарда уның гыйбадәтләрдә ялкаулыгы күренә ти. Кыскаһы ни тиклем нык баткан кеше дөньяга, шул тиклем гыйбадәтләрдә лә ул хулпан. Валлаһу кад хаззарана минал ифтитан биха ашадд тахзир. Дөнья менән ошо дөнья фитнәләренә батудан Аллаһ Тәгалә безне искәрткән, кисәткән. Кала Тәгалә ошо аятта, мәсәлән, узун аят бит. Һәр укырбыз да киләһә дәрестә тәрҗемә итербез. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. И'ламу أنما الحياة الدنيا لعب وله وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. هذا الترجمة başlayız. Киләһә дәрестә тәрҗемә итеп бетербез. И'ламу, белегез, أنما الحياة الدنيا لعب وله وزينة.
Ошо дөнья хаяты, тормышы ул уен. Ләһу көлкө, зина. Ләһу ул мына күңел асыу, дөресрәк инде бит. Вә зина ниндидер биҙәгестәр. Вә тәфәхурун бәйнәкум. Һеҙҙең үҙ арағыҙҙа маҡтаныу бер-берегеҙҙең алдында. Вә тәкәҫурун фил әмвали вәл әүләд. Малды һәм балаларҙы арттырыу. Мына шул донъя. Аяттың икенсе яртыһын иншалла киләһе дәрестә.